Қазақстанда башқұрт тілі өйрәнелә. Башқұртстан студенттары Қазақстан сәхнәһендә ошу темаларға һөйләшер өчен студияға Ақтөбе қалаһына Якшәмбе мәктәбен оештырыусы Мерей Кубжанов һәм Башқұрт Дәүләт педагогия университетының Башқұрт филология факультетының тәрбия эшләре буенча декан урынбасары Гөлсинә Килмакованы сәламләйбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Кәефтәр нисек? Яхшы, рәхмәт. Мерей, һиңә беренче һорау. Һинең турала күптән түгел генә язма булып үткәйне, һин унда яңа гына башкорт теленең үзенчәлекләренә яңа гына төшенә инең. Ә хәзер буна һин мәктәп асып ебәргәнһең. Шулай итеп, нимәләр һөйләп китердең мәктәп турында? Кемдер унда белем ала? Студияга сакырганыгыз өчен рәхмәт. Беренчедән, 2012 елда Сәлам программасына килгәйнем. Тагы бер мөмкинлек өчен тагы бер тапкыр рәхмәт. Мәктәп турында безнең илебездә, Қазақстанда бөтә халыкларның, безнең илебездә яшәй торган бөтә халыкларның телләренә, уларны үстерүгә зур игътибар бүленә. Һәм дә Қазақстан Халкы Ассамблеясының 20 еллыгын байрам итү сиктерендә ошо юнәлештәге эшкә зур тагыла киңрәк әһәмият бирелде дип әйтергә мөмкин. Ошо ассамблеяларга шатлык тигән башкорт һәм татарларның этник мәдәният берлеге миңа Якшәмбе мәктәбендә башкорт телен укытырга тәкъдим итте. Мин әлбәттә күп уйланып тормадым, килештем. Сәбәбе үзем 2015 елда ошо Өфөлә Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультетін тамамлагайным. Шул университетта алган белемемде гамәлдә һынап күрергә ынтылдым дип әйтергә мөмкин. Ошо мөмкинлекте файдаланып, шул университеттагы, ягъни Мифтахиддин Акмулла исемендәге БДПУларга минең йөкле факультетыма һәм аның деканына филология фәннәре докторы, профессоры, минең диссертация итексем Луиза Хәмзә кызы Сәмситовага һәм башкалы укытучыларга олы рәхмәтемне җиткерәм. Мерей, буна һинең һөйләшүеңне тыңлап утырганда, һине саф башкорт егете дип әйтерһең. Башкорт теленә һөюең нисек уянды һинең? Инде үзем әйтмешләй, теге 2015 елда Өфөлә укуды тамамланым. Уга тикелем Ақтөбе дәүләт университетының студенты буларак 2012 елда килгәйнем, беренче тапкыр Өфөгә. Ул сакта Өфөлә яйгы триместр оештырылган. Уга үрнәкле белеме менән алда торган бер төркем студентларны сакырдылар бында. Шул бәхетле кешеләрнең арасында мин дә булдым. Шул мәлдә, шул сактарда ушындай Башкортстан иленең матур табигатына, алсак күңелле кешеләренә, башкорт иленә, башкорт халкына, оның сәнгатенә, мәдәниятенә шул тиклем гашык булдым дип әйтергә мөмкин. Шуннан минең телгә тигән мәхәббәтем башланды. Афарин. Бына безнең тел бит инде бик үзенчәлекле, башка төр вәкилләре, милләт вәкилләре лә буны әйтеп үтә. Казак халкы ниндәй нисегрәк әйтер ине безнең телдә? Ниндәй сифаттарын әйтеп үтер ине? Хәзер инде курс буенча бунан әйтер инем. Минең курсларым хәзер 2000 ошо елдан алып 8нче адына бара хәзер. Шуны әйтергә кирәк. Быга тиклем укытучы булмаганлыктан башкорт теле курслары ябылырга тора иде. Миңа тәкъдим иткәч, мин килештем дә хәзер йөртеп ятам. Аллага шөкер, минең хәзерге сакта 14 талибым бар. Улар һәр төрле милләт вәкилләре.
әлбәттә урындагы башкортлар бар, унда казактар бар һәм башка милләт вәкилләре дә бар. Башкорт теле уларга бик кызыклы, улар нык әүдем катнаша минең курсларыма. Аллага шөкер, шулай дәвам итә дип мин ышанам. Бына Гөлсинә һиңә хәзер һорау. Һин бит инде университетта эшләп килгән Корос түңәрәгенең етәкчесе буларак. Казакстанда күптән түгел Казакстанга барып кайтканһыгыз бит инде, спектакльләр уйнап кайтканһыгыз. Бына ниндәй спектакльләр сәхнәләштердегез, ниндәй тәэсираттар калды? Хәерле иртә. Тәэсиратта әзрәк кенә төзәтмә индереп китергә теләйм. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Корос фольклор театр ансамбле ул 2012 елдан эшләп килә һәм уның җитәкчесе милли яшьтәр театры артисты Лукманов Илнур Флюр улы. Ул ошо ансамбльдә җитәкләй. Без был сәфәрдән бик куанып, шатланып йөреп кайттык, яңа көз дәрт алып кайттык. Наил Гайтбаевтың «Авылга кызлар килде» комедияһын сәхнәләштердек һәм Казакстан ере һәр вакыттагыса кунаксыл, алсак йөз менән каршы алды һәм безнең гастрольләрне оештыруда ошо Казакстанда тәү башлап инициативаны Мирей белдерде һәм ул ошо гастрольләрне оештыруда зур өлешен индерде дип әйтәйгәндә һәм шулай ук татар-башкорт оешмаһы шатлык та ошо гастрольләрне оештыруда безгә мөмкинлекләр бирде һәм шулай ук мөмкинлектән файдаланып дип әйтәйгәндә безне менә шул гастрольгә сыгарга ярдәм иткән университетыбызның ректоры Асадуллин Раил Мирвай улына рәхмәтебезне җиткерәбез. Социаль һәм тәрбияви эшләр буенча проректор Шаяхметов Венер Абдулман улына, факультетыбыз деканы Самситова Луиза Хамза кызына һәм әлбәттә безнең студентларыбызны шундай зур сәхнәләргә сыгарган ансамбль җитәкчесе Илнур Лукмановка рәхмәтләребезне җиткерәбез. Ниндәй спектакль алып бардыгыз, һөйләп китмәсәгез? Наил Гайтбаевтың «Авылга кызлар килде» комедияһын алып бардык. Тамашасы бик йылы, матур итеп кабул иттеләр һәм тамашасылар залында башкорт, татар милләтеннән тыш, шулай ук казак милләте булды һәм әлбәттә башка милләт вәкилләре лә безнең тамашабызны бик ихлас күңелдән кабул иттеләр һәм хатта спектакльдән һуң сәхнәгә сыгып безне бик озак ебәрмәй зур рәхмәтләрен әйтеп калдылар инде. Тагын безнең башкорт студентлары Казакстанда нимә менән таныштылар? Казак ерендә, әлбәттә, Актүбә калаһы ул бик матур кала. Унда кайда гына барһаң да, шул казак рухы бөркелеп тора дип әйтәйгәндә, бәләкәй генә кала булуына карамастан, унда бик зур матур мәчетләр бар. Шулай ук бик матур һәйкәлдәре бар дип әйтәйгәндә, әлбәттә без бер генә көн казак ерендә булдык, ләкин шулай булуга карамастан шул экскурсия үткәрелде дип әйтәйгәндә һәм әлбәттә аның матурлыгы менән һокланып, кыланып йөреп кайттык инде. Бик әйбәт йөреп кайтканһыгыз. Ысынлап та Актүбә калаһында, Казакстанда дип әйтһәң дә, халык бик кунаксыл, ярдәм итәргә генә торалар һорау менән килһәң. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор караусылар, безнең студиябызда Казакстанда асылган Якшәмбе мәктәбенең оештыручысы Мирей Кубжанов һәм Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт университетының Башкорт филология факультетының тәрбия эшләре буенча декан урынбасары Гөлсинә Килмәкова булды. Уңышлы көндәр һеҙгә. Рәхмәт. Рәхмәт.